Есенмісіз эфирда яңалықлар шығарылышы студияда Лилия Гатина алға таба қой бір темалар турында қысқаша. 20 тоннадан артық йük жолда махсус харби операция зонасына ширатаға шефлық ярдәме uzatılды. Süt продукциясы, ешілше, жилек жемішлер, ит һәм башка күп түрлі әйберләр. Шолылар авыл хуҗалыгы ярминкәләрендә айрыша нәрсәләр сатып ала. Шолда традицион рәвештә махсус хәрби операция зонасына шефлык ярдәме uzatılды. Агымдагы елда гына да ул 19-нчы тапкыр СВО башланганнан бирле 49-га җитте. Йөкнең гомуми авырлыгы 20 тоннадан артык. Аны шәһәргә берничә сәгатькә килгән хәрби хезмәткәрләр үзләре илтәчәк. Волонтерлар аларга аерым тартмалар да әзерләгәннәр. Толырак халдагы материалда. Вам, ребятам, подготовили сушеные яблочки дети реабилитационного центра «Солнышко». Будете в дороге кушать. Спасибо. Шолыда мондый куннакчыллыктан хәрбиләр біраз уңайсызланды. Иратлар, волонтерлар һәм активистлар алар өчен айрым азык-төлек җыелмалары да әзерләгәннәр дип көтмәгән. Тартмалада автоколада җитештерелгән әйберләр, шулай битараф булмаган шолылар, шул исәптән балалар кулы белән эшләнгән әйберләр. Мы решили уже сделать своей традицией отправлять в дорогу с нашим гостинцем татарским. Это чак-чак. Этот раз, значит, нам дали чаи детской художественной школы «Да-да». Они сами их делали. Закупили колбаску местную, дали термосы им, чтобы они в дороге налили кипяточку и могли там попить, покушать. Я нахожусь в набережных Челнах первый раз. Мне очень понравился город, как встретили местные жители, как помогают нам в специальной военной операции. И очень благодарен людям, которые верят в нас, поддерживают нас. Ну, обстановка там, естественно, тяжелая. Каждый день бойцы рискуют своей жизнью. Но благодаря таким людям, которые верят в нас, мы сами напитываемся этой энергией и верим только в самое лучшее. Лимур кушаматлы хәрби хезмәткәр СВОда 2022 елдан панда кушаматлы сугышчан иптәше кебек үк. Ират Агалаттан моңа кадәр бензовоз йөртүчесе булып эшли. Ләкин повестка килгәч, бу минем бурычым дип ватанны сакларга китә. Иптәшләре белән яңа елны алгы сызыкта ничек бәйрәм итүләре аның хәтерендә аеруча да сакланып калган. Все собрались, командир нас всех поздравил, посмотрели Владимира Владимировича, когда он нас поздравил, всех россиян. Попили чай, салатик и все. И каждый на боевые задачи, кто спать, кто охранять Россию-матушку. Я приехал без 5:12 к себе и встретил своих всех товарищей. Хәзер хәрбиләр шолыга килде, аларга шефлык ярдәме әзерләгәннәр. Здесь у нас в основном строительные материалы весом более 20 тонн. Как вы видите, за моей спиной стоит одна машина, за этой машиной стоит вторая машина. Они под завязку загружены строительными материалами. Там и ОСП, там и полиэтилен, там и буржуйки, там и гвозди. Хәрбиләргә изге теләкләр теләргә шолының битараф булмаган шоллы халкы шулай ук башкарма комитет җитәкчесе килде. Фәрит Салахов шолларның ни дәрәҗәдә берләшүен һәм сугышчыларга ярдәм итүен билгеләп үтте. Я бы хотел отметить, что наши жители, люди, которые живут в нашем городе, своей любовью, стараниями, руками делают не меньше для того, чтобы наши ребята получили какие-то наборы суповые, какие-то чаи, какие-то специальные приспособления, которые применяются в медицинских целях, свечки, маскировочные сети. Хәрби хезмәткәрләр шефлык ярдәме белән йөкне бу атнада ук алачаклар дип планлаштырыла. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Süt продукциясы, ешелчә, җиләк җимешләр, ит һәм башка күп төрле әйберләр шолда авыл хуҗалыгы ярминкәләре 3 майданчыкта дәвам итә. Татарстаннан 15 районнан 30 миллион сумлык 600 тоннадан артык продукция китерелгән. Шоллылар аеруча нәрсәләр сатып ала. Бу хакта хезмәттәшем белде. Ипподромда ярминкә майданы узган ял көннәрендә чын бәйрәмгә әйләнде. Шаулар өчен авыл хуҗалыгы продукциясын республиканың 15 районыннан китергәннәр. Рамиля Абдуллина Әгерҗедән килгән, ул казылык, сырлар һәм башка күп төрле продукция алып килгән. Без үзебезнең домашний козларны, үрдәкләрне коптитәбез, вәлитәбез, перепелкалар бар безнең. Ансын тоже үзебез коптитеп вәлитәбез. Копченый ат итләре,
kreşin sarıqları var. Bizde bunları bizden şuşqa itinden bulgan örler. Koymaklar, kalbasalar. Tigi yılgı bilen çağıştırmaşa ol halini çok artmadı. Kalbasının sırları 690 so'm, natural sırlar 1000 tenkeden başladı. Так что любой моментта мен сізді кітіп қалам шушы маты торговый точкада. Шоуларга шулай кабак, хуш исле бал, сөт, иремшек һәм каймак тәкъдим итәләр. Итрәтләре дә популяр сатучылар белдергәнчә, бәяләр узган ел дәрәҗәсендә калган. Үзебез үстергән малны алып килдек. Без инде үзебез тотабыз, үзебез үстерәбез. Бәяләргә килсәк, бәяләр инде узган елгыдан бик әллә ни кыйммәт түгел. Шул бәяләрне тотабыз димәсәң инде халык канәгатьтер дип уйлыйм. Сагынып көтеп торганнар бик әйбәт алалар итләрне, Аллага шөкер. Кабыргаларны сатабыз 600-650дән, бик әйбәт менә калын кабыргалар безнең. Бу ел менә тавыклар үстердек суточный возрасттан, потом без үстерәбез козлар, үзебез вялим, үзебез коптим. Менә наборлар алып килдек туш. Былтыргы бәя калды. Тавыклар иду 320, козлар пока 650 инде, аннар кышка таба төшеребез әзрәк бәяне. Шоулар сүзләренчә, аларга фермер продукциясе бик ошый, барсы да яңа әзерләнгән һәм сыйфатлы. Кемгә нәрсә бит инде мен койрык алдым. Менә холодец ясау өчен. Ана творыклар алдык. Менә шундый әйбәт, әйме. Аннары монда тегендә мин алдым әле пастила. Кем нәрсә ярата? Бәяләрем әйбәт. Әйбәт, шундый тәмле әйберләрне каян табабыз тагын. Натуральный бит әле ул. Бөтен халык эчендә бөтен халык йөрий. Яратып йөриләр. Итләр свежий, авылдан килгән, натуральный бит инде. Шанабыз, натуральный дип инде. Киләсе ярминкәләр 1 ноябрьдә шәһәрнең 3 мәйданчыгында, төзүчеләр стадионы каршында, ипподромда һәм Южный агропром паркында үтәчәк. Лилия Гатина, Тимур Сафронов, яңалыклар. Белорус аяк киеме ярминкәсе Чолы халкын һәм шәһәр кунакларын сөендерүен дәвам итә. Сатып алучылар өчен көзге-кышкы аяк киеме коллекциясының киңәйтелгән ассортименты әзерләнгән. Моннан тыш күргәзмәдә образны сыйфатлы аяк киеме белән тулыландырып, җылы киемдә сатып алырга мөмкин. Сатып алырга кая барырга? Алга таба сөйләрбез. Белорус аяк киеме климат үзенчәлекләрен исәпкә алып эшләнгән, салкыннан, җилдән, кардан һәм яңгырдан саклаячак. Нәкъ менә шуңа күрә аны аяклары белән проблемалары булган сатып алучылар ярата. Бик шатты, аякка шулкайлы күңелле, җылы, уңай. Кыш көне рәхәтләнеп кияргә ятсын, Алла бирсә. Бик җайлы, бик матур, күп итекләр. Сайлау мөмкинлеге күп. Көзге-кышкы коллекциядә бик күп яңалыклары, берсе үзгәрешсез кала, сыйфат, атаклы белорусныкы. Һәр аяк киеме тышкы яктан да, ички яктан да табигый материаллардан эшләнгән. Представляем вам модель под названием «Босоногая стопа». Благодаря особой анатомической посадке обувь буквально повторяет форму стопы, обеспечивая максимальный комфорт и легкость при ходьбе. Верх выполнен из натуральной кожи. Такая обувь не жмет и не давит, даже если у вас широкая стопа и высокий подъем. Арзан бәядән сыйфатлы аяк киемен Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәк сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча сатып алырга мөмкин. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Межгород поездки или доставка. Качай приложение Тек-Транспорт. Бронируй поездки в режиме онлайн. Однозначно оценишь понятный дизайн. Быстро, комфортно и в любой день. Поездки межгород доступны всем. Звездочка 701, если транспорт необходим.